Мин Хәния булам. 10 елга якын инде хәзер шушы Иштуган почтасында почтальонка булып эшлим. Халыкларны бик, кешене бик яратам инде. Кешедә мине бик ярата, хөрмәт итәләр, үзем дә хөрмәт итәм кешеләрне бик. Мин инде түләүләр җыям, бөтен түләүләрне җыям, газетлар таратам, подпискаларны алып барам, пенсиялар таратам, товарлар да сатам инде. Нәрсә кушалар, шуны эшләргә тырышам инде. Язылган кешеләр языла инде, яңадан кешеләр дә кертергә тырышам инде, өстәргә яшьрәкләрне дә кертергә тырышам. Дип тормыйсың инде, теге иртәнге 9-ларда киләм инде, мин почта килә, менә 1-нче яртыларга, сәгать 2-ләрдә анда урамнарга чыгып китәм инде, таратырга инде. Икенче көнне дә, ял көне булса да, икенче көнне дә чыгам инде таратып бетергә. Кеше белән эшләү ошый инде, теге менә ничек дип әйтим, яраткачмы шунда инде. Кеше белән сөйләшергә дә яратам, аннан соң теге алар да яраталар инде сөйләшергә. Кайберсе киңәш тә сорап килә инде, шунда киңәшләр дә бирәсең инде кешегә.